Яңа Сосновка бистәсе яр буе урамы нәкъ менә бу йортта 2 яшь үсмернең агуланганы билгеле булды. Аларга 16-17 яшь, берсе үлгән, икенчесе ДРКБда, аңа табиблар ярдәме кирәк. Яшь үсмерләрнең нәрсә белән агуланганы әлегә билгесез. Фаҗига 20 октябрь иртәсендә килеп чыга. Егетләрнең күршеләре әйтүенчә, яшүсмерләр гел аралашып бер-берсенә кунакка йөри торган булган. Бер дә сугышканнарында, хулиган иткәннәрендә исереп кайтканда күргәнем юк минем аларны. Тегесе дә тәртипле малай, и монысы да. Нәрсәдән агуланганын Белмим. Ничек алар агуланып үлгәнме, ничек үлгән анысын белмим. Минем белән бергә эшләп җирде. Бик тәртипле малай, тәмәке тартканын күргәнем юк иде. А про спиртное вообще не говорю. Он в спортзал ходил, занимался. Яшүсмерләрнең берсен якшәмбе җирләгәннәр, икенчесе хастаханәдә. 17 яшьлек егет гомере өчен ДРКБ табиблары көрәшә. Аны тиз арада реанимация бүлегендә кабул иткәннәр. Хәзер ул палатада дәвалана. Без аның туганнары белән оралаштык. Нет, я ничего не могу сказать. Но состояние стабильное? Ничего, нормально, к улучшению идет. А вот чем отравились, пока Я не знаю. ДРКБның кабул итү бүлегенә билгесез матдә белән агулану билгеләре булган яшьсмер китерелде. ДРКБ табиблары хәлен тотрыкландыру өчен мөмкин булганның барысын да эшләделәр. Шул исәптә инфузия терапиясе үткәрелде. Хәзерге вакытта яшьсмернең хәле тотрыклы, яшьсмер диагностика бүлегенә төшерелде. Агуланып үлү сәбәпле республика тикшерү комитеты җинаять эше кузгатты. Хәзер төрле экспертизалар билгеләнгән. Бу хәлне прокуратурада үз контролендә тота. В настоящее время возможно уголовное дело по части 109 маддә буенча җинаять эше кузгатылды. Бу саклык кагыйдәләрен үтәмичә үлемгә китерү белән бәйле. Хәзер төрле тикшерүләр үткәрелә. Әлегә аларның нәтиҗәләре юк. Булгач, прокуратура бу хәл буенча үз эшен дәвам итәчәк. прокуратуры будут приняты дальнейшие действия по результатам экспертиз. Егетләр Казанның политехника колледжында белем алган. Бүген монда дәресләр гадәти рәвештә бара иде. Директор урынбасары әйтүенчә, алар бу фаҗига турында бер нәрсә дә белми. Вот у вас ЧП произошло, один подросток умер, другой сейчас находится в больнице, отравились неизвестным веществом. Информации нету. У нас никакой информации нету. То есть вы вообще не знаете, что с вашими студентами? Нет, обращайтесь в правоохранительные органы. Мондай агулану очраклары беренче генә тапкыр түгел. Быел җәй суррогат сидр эчеп илнең төрле төбәкләрендә 36 кеше үлә, 100дән артыгы зыян күрде. 2 ел элек Казанның Салмаши бистәсендә бозланмый торган сыйкча эчеп 15 яшь үсмер агулана, бер кыз үлә. Бу көннәрдә Новосибирскида электрон тәмәке тартып 2 мәктәп баласы реанимациягә эләккән. Мәскәү өлкәсендә 9 сыйныф кызы җан бирә. Казанда килеп чыккан агулану сәбәбе әлегә билгесез, моңа экспертиза ачыклык кертергә тиеш. Алия Харидинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.